TV. Сәлам, дуслар! Ел буе көтелгән татар җыры индустриясендә иң сыйфатлы брендка әверелгән Татар җыры фестивале бүген 20 яшьлек юбилеен үткәрә. Татар җыры 20 халыкара эстрада фестиваленә старт бирелде. 20 ел эчендә халык күңелен яулаган популяр хитлар бер сәхнәдә алтын бар сынына ия булачак. Пирамида залы шыгрым тулы, алма төшәрлек тә урын юк. Әлеге тамашачыны оештыручылар нәрсә белән шаккатырыр? Пирамида сәхнәсенә Татар җыры фестивалендә соңгы елларда чыгыш ясамаган кайсы артист чыгыш ясар? Салаватның хитларының кайсысы аерылып чыгар? Һәм кайсы артист нинди номинациядә чыгыш ясаячак? Бу сорауларга җавап бирәчәкмен мин, Фәннур Фатыйхов. Эксклюзив репортажны сезгә тәкъдим итәбез. Дуслар, Казан егетләре төркеме дә безнең яныбызга килеп җитте. Инде күргәнегезчә, егетләр гадәттә дүртәүләп йөргән булсалар, бүген алар ни өчендер өчәү генә. Кем җавап бирә? Кая китте дүртенчегез? Дүртенчебез әзрәк авырып китте. Мин сиңа болай карарга туры килә, ни өчен? Ә монда син генә түгел, монда бөтен кеше шулай карый. Әйе, бөтен кеше тигез. Аңлашылды. Безнең дүртенчебез әз генә больницага э, кереп ятты кичә, сәламәтлеген э, яхшыртырга. 20 көн гастрольдән булып кайтканнан соң э, какшап алды әзрәк. Инде тизрәк, тизрәк терелүен теләп калабыз, шулай бит. Ә, Егетләр, менә инде үзегезнең состав турында ни өчен сөйли башладым. Сез инде һәрвакыт дүрт стандарт рәвештә йөрисез дүртәүләп. Ә, Үзегезнең коллективка бишенче кешене алырга ниятләмисезме? Безнең өчен инде дүрт саны ул әлбәттә тулы сан, шуңа күрә без әлеге көндә бишенче кеше турында әлбәттә уйлаган юк. Шуңа күрә дүрт безнең өчен иң яхшы сан. Бәлки берәр озын егет кирәк булса, мөрәҗәгать итерсез, ярыймы? Кая икәнен беләсез. Һәм инде, егетләр, әлеге состав белән сез ничәнче мәртәбә Алтын Барс премиясенә лаек булдыгыз? Без инде менә 20 елда Казан егетләре төркеме, Казан егетләре төркеме исеме инде 25 ел була, 25 яшь безнең төркемгә. Һәм инде Алтын Барс премиясен без менә бүгенге көндәге состав белән, әлеге состав белән беренче тапкыр алабыз. Димәк, сезне дебют белән котлыйбыз, егетләр. Алга таба да инде уңышлар телибез. Беренче һәм соңгысы булмасын. Инде тагын бик күп Алтын Барс премияләре белән үзегезнең тамашачыгызны сөендерергә насыйп булсын. Ләйсән, Яшьлегем чишмәләре хитын хәзер синең кызың Таңсылу башкара. Син аны сиңа караганда яхшырак башкара дип санамыйсыңмы? Саныйм, нигә санамаска? Гомумән, бала кеше үз әнисеннән, үз әтисеннән күпкә яхшырак булырга тиеш. Бөтен планда да. Минем кебек озын буйлы кияү булуын теләмәс идегезме үзегездә? Ну, э, әгәр дә синең кебек кияү булса, ул бары тик кияү генә була бит инде. Ә менә иремнең андый озын булуын теләмәс идем. Аңлашылды, рәхмәт. Э, тагын бер э, бәйрәм алды соравын биреп үтәсем килә. Яңа ел бәйрәмен Җиһан Гәрәевлар гаиләсе ничек үткәрергә планлаштыра? Яңа ел бәйрәмен безнең гаилә өйдә Ничек дип әйтим инде, гади генә иттереп өйдә каршыларга җыенабыз ала бирсә. Димәк, инде өйдә, гаилә белән кечкенә генә матур обстановкада үзегезне хис итәсегез килә Яңа ел бәйрәмнәрендә. Әйе, тыныч кына. Рәхмәт, бик зур. Яшьлегем чишмәләре Еракта халкым моңнарында Авылда гармун телләрендә Калыр ул югалмас чишмәләр. Дуслар, Татар җыры 2019 башланып китте һәм инде бездә кунакта Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова. Сезгә беренче соравым, э, концертны башлавы уңайракмы яисә инде төгәлләвеме? Э, мин уйлыйм, уртада э, чыгыш ясау җиңелрәктер дип, ни өчен дигәндә башлаганда һәм э, соңгы булганда, әлбәттә, җаваплылык күбрәктер. Ләкин шуңа карамастан, безнең сөеклем, син берәр вакыт татар җырын башлаганың бар идеме? Мин менә иң беренче шушы сәхнәгә аяк басканда 2002 елда беренче тапкыр чыгыш ясаган идем һәм беренче адымны шушында эшләгән идем. Син беренче булып чыгыш ясаган идең? Әйе, мин беренче булып чыгыш ясаган идем. Менә бит, Гүзәлнең сәхнәгә беренче тапкыр чыкканы булган. Бүген дә беренче булып чыгыш ясадым. Бүген дә беренче тапкыр чыктык. Рәхмәт, әлбәттә, инде чакыруга без бик шатбыз. Бүген, әлбәттә, шушы тантанада булырга бик дәрәҗәле, иң мәртәбәле фестивальләрнең берсе һәм иң мәртәбәлесе дип әйтәсе килә. Шуңа күрә Рәхмәт оештыручыларга, 20 ел нык яхшы әзерләнгәннәр, минемчә, ул сценография, ул сәхнәләр, ул Искиткеч барсы да бик яхшы. Яхшы, тагын бер кыска гына сорау. Алтын барс сыннарын кая саклыйсыз? Кайда саклыйлар? Гадәттә инде кем дә килсә, күрәсе килсә дип инде. Сервант инде безнең элеккечә калганнан. Сервантта саклыйбыз. Элеккеге манер, э, әлбәттә, стенкалар бар бит. Юк, хәзер инде бүгенге көндә дә матур шундый стенкалар бар, шунда матур итеп алар күренеп торалар. Барсы да булмаса да, берничәсе, әлбәттә, шунда тора. Юк, алар барсы да бездә бар. Берничәсен генә куйдык. Әй, куйырга, алар бит 15-16 штук инде, 20 20-гә шуңа күрә. Яхшы, рәхмәт бик зур, дуслар. Инде без әңгәмәбезне соңрак дәвам итәрбез. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, Нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, Сиңа алып барырлар юлларым. Йолдыз булып балкыйсың таңымда, Нурлар булып кабындың җанымда. Бары сиңа багышлыйм җырларым, Сиңа алып барырлар юлларым. Дуслар, бездә легендар Айфара төркеме һәм инде сорауларны яңгыратасым килә. Алмаз сиңа, Алмаз, соңгы Алтын Барс премиясен сез алдыгыз 5 ел элек һәм инде сез бүген кабаттан сәхнәдә. Үзегезнең уй-кичерешләрегез белән бераз гына уртаклашыгыз әле. Уй кичерешләр дип белмим, бер нәрсә уйламыйм, если честно. Нәрсә уйларга тиеш инде мин? Алайса, э, менә шушы командаң белән тагын бер кат э, таныштырып үт әле. Бу мин. Фәнис, Денис, Алмаз, Саша. Менә барысы да шулай гади дуслар, Айфара төркеме һәм инде алар безнең белән, аларны чын күңелдән без котлыйбыз. Соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түзде, бүген өметемне өздең. Сау бул, сау бул, сау бул, бик бәхетле бул. Рәсим абый, каеннар арасында җыры чыккач, үзегезнең йолдыз булып уянган көнегезне хәтерлисезме? Йолдыз булып дип, мин алай дип уйламадым бер вакытта да, йолдыз булам дип хыялламадым да, гомумән. Ну, чыннан да җырчы булу теләге инде туган иде, җырчы буласы килә, чыннан да сәхнәгә, халыкка җырлыйсы килә, сәнгать, э, татар сәнгатенә менә э, хезмәт итәсе килә, шушы э, уйлар. Йолдыз дип мин беркайчан да үземне санамадым. Йолдыз дип әйткән сүз бит, мин аңа ничек, йолдыз күктә була, без җирдә. Шуңа күрә алай чагыштырасым да килми мин. Яхшы, рәхмәт. Э, менә әйтегез әле, Рәсим әфәнде, э, татар җыры сәхнәсендә чыгыш ясавы кыенракмы, яисә инде минем янда басып торуымы? Синең янда басып тору рәхәтрәк хәзер. Анда кыен, анда кыенрак сәхнәдә. Чөнки инде хәзер җырладык, э, чыгышны ясадык, бераз гына җиңеллек, ниндидер бер рәхәтлек бар. Ул бит кайсы гына сәхнә булсын, нинди генә сәхнә булсын, ул барыбер дулкынлану бар. Ансыз булмый. Артист кеше менә сәхнәгә чыга икән, ул дулкынланырга тиеш. Теге, әгәр дә ул дулкынлану булмый, дулкынлану ул киресенчә сиңа ярдәм генә итә. Алайса, татар җыры тамашачысы сезне сагынган инде. Шулайдыр дип уйлыйм, тамашачы. Бу җыр бит инде хәзер 20 елдан артык яңгырый. Миннән соң алып җырлаучылар да булды бу җырны, ләкин инде җырның бит инде аның барыбер халык күңеленә кереп калган икән, аның исенә төшереп, бер менә шушы бер үткән хатирәләргә кайтарып Кайтара бу җыр. Шулай ук яшьлекләрен искә төшерә кемнәрнеңдер, мәхәббәтләрен искә төшерә кемнәрнеңдер. Мин теге тамашачылар белән сөйләшкән вакытта да бу җырны тыңлагач, ниндидер бер бала чакка кайтабыз ди, кемдер әйтә, кемдер әйтә, яшьлек елларын, сөйгән ярларын кемдер сагына. Менә шушы хатирәләргә кайтып бу җырны кабатлап җырлау. Рәхмәт, дуслар, бездә Рәсим Низамов иде кунакта. Рәсим әфәнде, тагын бер кат сезне тәбриклибез. Рәхмәт. Кайсы каенда, кайсы син, айралмый тик торам. Ялгыз каенны кочканмын, мин аны син дип торам. Кайсы каенда, кайсы син, айралмый тик торам. Ялгыз каенны кочканмын, мин аны син дип торам. Дуслар, Әлфинә Әзгамова сәхнә артына керде һәм инде аның белән без аралашып алырбыз. Әлфинә апа, сез туып үскән Чаллы һавасы, мин туып үскән Саба һавасыннан буйга йогынтыны әзрәк биргәнен аңладыгызмы минем янга килеп баскач? Әйе инде, сразу аңладым, шулай дөрес. Гомумән, ничек тормышларыгыз? Тормышлар әйбәт кенә үз көе белән бара. Яхшы. Яхшы. Һәм инде, Әлфинә апа, тагын бер соравым бар. Җырның хит булачагын каян белеп була? Берничек тә белеп булмый. Менә минем башыма да килмәде, 2002 елда инде Төнге урам җыры чыккан иде. Башыма да килмәде, менә бүгенгә кадәр инде тагы да озак еллар яңгырар дип уйлыйм. Төнге урам хит түгел, шлягер. Шлягер, потому что, потому что димәсәң, чөнки еллар буена яңгырый торган җыр. Башыма да килмәде. Аны белеп булмый, берничек тә белеп булмый. Рәхмәт бик зур. Шушының белән, дуслар, без инде чираттагы җырчыбызны көтеп калабыз. Нәфкат абый да безнең янга килеп җитте. Нәфкат абый, иң беренче соравым булыр иң беренче җыр турында. Үзегезнең иң беренче җырыгызны хәтерлисезме? Менә хәтеремдә беренче класста укыганда, менә ул авыл балалары, укучылары бит инде бәйрәм саен концерт куя торганнар иде. Шунда без Дус егетем белән дуэт җырлаган иде. Ул Фәтхрахман Әхмәдиевның Солдатлар җыры булды. Менә шул хәтеремдә калды. Менә шул җыр җырлаганга хәзер инде 79 ничә ел. Менә 40 ел гомер үтеп киткән. Яхшы, рәхмәт. Иҗатыгызда берәр нинди үзгәрешләр бармы, Нәфкать абый? Алга таба планнар ниндиерәк? Әллә инде теге зур планнарым юк инде, менә гомумән инде Традиция буенча шушылай халкыбыз яшәгән бөтен төбәкләрдә булырга тырышабыз. Алла бирсә, Казанда инде башлап җибәрәм жаңа концерт программасын филармония концертлар залында. Аннан соң инде үзем Татарстан буйлап һәм башка милләттәшләр яшәгән бөтен Россиянең төбәкләрендә булырга җыенабыз. Димәк, инде барыбыз да Нәфкать абыйның концертларына йөри башлаячакбыз. Зур рәхмәт, Нәфкать абый, тагын бер кат сезне котлыйбыз. Зәңгәр тасмаларны, бәллүр бокалларны, сихри шампаннарны ватмады. Зәңгәр тасмаларны, бәллүр бокалларны, сихри шампаннарны ватмады. Дуслар, хәзер инде бездә кунакта эстрадабызның легендасы Хәмдүнә апа Тимергалиева. Хәмдүнә апа, бүген инде сез чираттагы Алтын Барс сынын алдыгыз. Иң беренче Алтын Барс премиясен ничәнче елда алдыгыз, хәтерлисезме? Һай, хәтерләмим, бер 15 еллар бардыр. Яхшы. Инде кайткач бүген барларсыз әле. Ничәнче елда алгансыз икән? Бик күп инде алар миндә хәзер. Яхшы. Һәм инде Хәмдүнә апа, чираттагы Казанда үтүче концертыгызда без кайчан була алачакбыз? Менә бит э, быел юбилей концертымны үткәрдем. Э, филармониядә халык урамда калды. Инде 29 мартта Без инде Уникс залында үткәрергә җыенабыз. Кабатлыйбыз юбилей кичәмне. Алла бирса, без дә киләчәкбез, Хәмдүнә апа. Рәхим итегез. Тагын бер кат сезне тәбриклибез. Рәхмәт. Рәхмәт. Бу сезгә югарыга карап сөйләргә кирәк. Шулай, махсус куелды шулай. Җырым чыңлады күңелемдә, Сары чәчәк өзмәгез, Сары чәчәкләрне өзеп, Ялгыз кала күрмәгез. Өзем әле сары чәчәк, Барыбер ялгыз калдым мин, Сары чәчәкләрне өзеп, Сине искә алырмын. Тагын бер тапкыр хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Безнең үзебезнең шушындый күркәм фестивалебез бар Татар җыры. Чөнки татар халы, халкы иң бай халык, иң зур халык. Һәм без горурланабыз безнең яшь җырчыларыбыз белән, матур җырчыларыбыз белән. Ләкин безнең үзебезнең легендабыз бар. Ул Хәмдүнә апа. Кайда гына безнең концертлар барып җитми, нинди төбәккә генә, Мәскәүгә дә, Уфага да, Себер якларында, бөтен җирдә безнең белән Хәмдүнә апа. Хәмдүнә апа, сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Менә Хәмдүнә апа артында или синең күз күз алдында инде бөтен бер буын төркем җырчылар килеп чыкты. Татар җырчылары. Алар үзләре хәзер бөтен җирдә йөриләр. Алар белән эшли торган безнең дә яңа яшьләрдән торган компаниябез бар. Менә әйтеп кенә китер идем, быелгы 20 нче елгы фестивальне үткәрүдә менә безнең залда 1000 тамашачы утыра, ә моны эшләү өчен меңгә якын кеше эшли. Ул безнең коллектив, яшьләр, аларга табынып эшлибез. Алар исеменнән сезне фестивальдә котлыйсым килә. Ә Хәмдүнә апа, сиңа теләгем бар. Яшәргә! Яшәргә! Яшәрергә. Җырлап, татар җырын җырлап яшәргә. Мәңге яшәргә. Рәхмәт сезгә, рәхмәт, җанкай. Безнең алкышлар, чәчәк бәйләме, тәбрикләү сүзләре. Камил Мамыч, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле туганнар, дуслар, якыннар. Минем дә әйтеп китим әле, менә шушы Барс компания турында әйтәсе килгән сүзем. 20 ел эчендә үзебезнең халкыбызның, татар халкыбызның һәм читтә яшәүче татарларыбызның бик күп талантлы яшьләрен үстереп чыгардылар. Рәхмәт сезгә, мине дә онытмаганыгыз өчен. Мин бит инде Петр Первый заманыннан җырлый башлаган җырчы. Рәхмәт сезгә. Филүс Каһиров та безнең янга килеп җитте. Филүс, кәефләр ничек? Яхшы, яхшы, чыннан да бәйрәмчә. Менә бүген э, татар җырының менә зур бәйрәме дип әйтәсем килә. Бөтен бөтен артистлардан да, бөтен тирә-як мохиттән дә шушы бәйрәм хисе аңкып тора. Яхшы. Филүс, менә калган артистлар белән чагыштырганда сиңа бәхет елмайганын бүген беләсеңме? Ни өчен? Беләсеңме? Э, әйтә алмыйм. Чөнки син минем белән бер буйда диярлек. Юк, син бер, бер ике башка әле әле үсәсе дә үсәсе икән дип карап куйдым сиңа карап. Әй, Алла бирса. Филүс, үзеңнең сольный концертларыңны кайчан без күрә алачакбыз? Алла бирса, март э, аенда безнең инде өстәмә концертлар булачак Казанда. 10-нчы, 10-нчы, 11 март филармония. Һәр тамашачыларны көтеп калабыз. Рәхмәт, Филүс, без дә киләчәкбез, Алла бирса. Уңышлар, тагын бер кат котлыйбыз. Бөтен каналыгыз белән, бөтен татар э, җырында катнашкан һәрбер артистлар белән бергәләп килегез. Алла бирса. Уйламыйсыңдыр, соңдыр шул соңдыр, язмышлар шулдыр, ялгышлар шулдыр. Уйламыйсыңдыр, соңдыр шул соңдыр, язмышлар шулдыр. Ялгышлар шулда. Иркә, син быел татар җыры фестивалендә беренче мәртәбә бәйрәм ансамбле белән чыгыш ясадың. Үзеңнең уй кичерешләреңне безгә сөйләп үт әле. Дөрес кенә әйткәндә, мин һәр елны бер үк сүзләрне әйтәмдер инде. Мин бүгенгесе көндә бик нык бәхетле. Икеләтә бәхетле, чөнки егетләр белән чыктык. Бу безнең өчен бер премьер дип әйтсәм дә була. Бу безнең өчен бик зур дәрәҗә. Безне менә бергәләп чакырганнары өчен җитәкчеләргә, оештыручыларга бик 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 зур рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Рәхмәт. Иркә, менә минем янга килеп басканнан соң, биегрәк үкчәле туфли киергә кирәк булган икән дигән уй килмәдеме башыңа? Юк. Яхшы. Һәм инде менә э, бәйрәм ансамбле белән сез гел бергә э, Яңа елны да бергә каршы алачаксызмы? Әйе, э, күңел белән менә шулай телефон аша бергә каршы алачакбыз. Но һәрберсенең гаиләсе бар. Өйләрендә утырып ялт иттереп хатыннары белән, балалары белән каршы алачаклар. Яхшы, рәхмәт, дуслар. Бездә Иркә Татарстан атказанган артисты һәм инде данлыклы бәйрәм ансамбле иде. Безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, безнең инешнең ярына оя корган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач. Әнвәр әфәнде, иң дулкынландыргыч мизгелләр артта калды дип уйласагыз, ялгышасыз, чөнки инде хәзер үзегездән бер башка озынрак булган егетнең сорауларына башыгызны кәкрәйтә-кәкрәйтә, интегә-интегә сорауларга җавап бирергә туры киләчәк. Шуңа күрә инде беренче сорауны иҗатка кагылышы юк, тормыш иптәшегезнең бизнесы ничегрәк, барамы, эшлиме? Аллага шөкер, бик әйбәт бара. Алла бирсә, менә кунакка чакырам. Яхшы. Әнвәр әфәнде, менә Татар җыры фестивале өч шәһәрдә булып узды. Мәскәү, Уфа һәм инде бүген Казанда. Шушы өч фестивальне бер сүз белән генә ничек итеп атар идегез? Өч сүз белән әйткәндә, ул бик грандиоз минем өчен бәйрәм. Татар җыры, аның исеме генә Татар җыры дигән нәрсә генә тора. Шуңа күрә, ә үземнең катнашуым инде, минем өчен ул чынлап та минем хыялларымның берсе диясем килә. 20 еллыгында, юбилеенда булу минем өчен бик зур бәхет. Бик зур бәхет иде сезнең белән шулай ук аралашу. Әнвәр әфәнде, тагын бер кат сезне тәбриклибез, чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Икенче ярым сиңа тиң түгел, Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел, Үкенәсеңдер, Ул бит мин түгел. Дуслар, Эльмира Сөләйманова да безнең яныбызга килеп җитте. Эльмира, татар җыры сәхнәсенә чыкканда башка концертлар белән чагыштырганда дулкынлану хисе күбрәкме, артамы, яисә шулай укмы? Яисә инде сез бөтенләй дулкынланмыйсызмы? Э, мин, э, хәерле кич, мин инде бөтен концертларга чыкканда дулкынланам. Ләкин пирамида сәхнәсендә башым әйләнә минем күбрәк. Э, тем более менә шушындый матур вакыйга бүген, 20 э, еллык татар җырына. Барыгызны да бәйрәмнәр белән котлыйм. Э, дулкынлану бар инде ул, бар. Чөнки Дулкынлану булырга тиеш инде ул шулай бит. Тиеш, тиеш, әйе. Борчылган әйбер яхшы килеп чыга дип әйтәләр бит әле халыкта, шулай бит. Чыгарга тиеш, Алла бирсә. Һәм инде чираттагы соравым, ничә алтын барс сыны бар инде сездә? Бүген сигезенче алтын барсым. Алла. Димәк, инде сез дә юбилейга таба омтыласыз, тиздән инде якынлашасыз, шулай бит? Чын күңелдән, Эльмира, тагын бер кат сезне тәбриклибез бәйрәм белән. Рәхмәт. Бәйрәмнәр белән, туганнар. Балакаем, балан ашы, ашама бергезеп. Ачы баламның тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Балакаем, балан ашы, ашама бергезеп. Ачы баламның тәмнәре гомергә калыр сеңеп. Үзенең җырын башкарып, сәхнә артына безгә кунакка Идрис Газиев та килеп җитте. Идрис әфәнде, татар җыры фестиваленә ничек әзерләндегез? Һәр вакытта да аны көтеп торасың. Чакырырлар микән, чакырмаслар микән, нинди номинациядә булырмы икән, булмасмы микән дип. Юк, гомумән мин бу әйбергә фәлсәфи карыйм. Әгәр дә инде саныйлар икән, э, минем катнашуымны телиләр икән, катнашам. Әгәр дә юк икән, кайбер елларны юк әйбәт. Мин әллә ни борчылмыйм. Чөнки э, әле бит әле тормыш алда бар, җитәрлек, әле нинди генә тәҗрибәле еллар узмасын э, иҗадымда, күпме еллар җырланмасын, барыбер дә өмет белән карыйсың бит алга табан. Шулай. Мин, әлбәттә, форсаттан файдаланып котлыйм татар җырын шундый зур юбилее белән, әйбәт киләчәктә дә һәрвакытта да гөрләп торсын, матур җырлар килеп чыксын һәм һәрвакытта да безнең татар җыр сәнгате балкып торсын. Амин, шулай булсын, Идрис әфәнде, сезнең сүзләрегез амин дигән вакытка гына туры килсен. Менә инде сез беренче түгел, э, бу стенд янында безнең белән әңгәмә коручы Идрис әфәнде, монысы инде э, шәхси үземнең соравым. Э, минем янда басып торганда миңа карап муеныгыз авыртмыймы? Юк, муеным авыртмый, чөнки минем муен бик ни, нәрсә теге хәрәкәткә өйрәнгән. Минем шундый озын буйлы студентларым да бар, тәбәшәкләре дә бар. Яхшы. Идрис әфәнде, сәхнәдәге эмоцияләр белән бүлешеп үтегез әле. Сәхнәдәге э, эмоцияләр, хисләр, тойгылар. Алар әлбәттә беренче чиратта э, җырлаган әйбер, җырлаган әсәр турында, җырлаган җыр турында. Һәм мин аларны җырлаганда мин үземнең әтиемә, әниемә, аларның хатирәсенә, аларга багышлап җырладым бу җырны. Аларны күз алдына китереп, аларның карашларын тоеп, аларның әйткән сүзләрен э, хәзер инде Аларны шушы җырлар аша һәрвакытта да искә алып, урыннары оҗмахта булсын. Шулай гына теләп торам. Чөнки алар мине аңлап, Кечкенә яшьтән, 15 яшьтән үзе миңа 15 яшь булганда җырлау, җырчы теләге уянгач, алар үзләренең фатихасын бернинди каршылыксыз бирделәр. Фатихасын биреп Уфага чыгарып җибәрделәр. Төпкел татар авылы Башкортстандагы Корманай авылыннан. Менә аларга ничек рәхмәт әйтмим инде? Рәхмәт әйтәм. Аларның фатихасы белән тормышым бара, җырым да бара. Әлеге җылы сүзләрегез сезнең әти-әниегезгә инде дога булып барып җитсен аларның рухларына. Идрис әфәнде, сезгә зур рәхмәт һәм инде уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Мәңгелек мәхәббәт әнинең күзләре Юлларга әйтелгән әтинең сүзләре Шунысы үкенеч Соң гына аңлыйбыз күңелнең аклыгын, күзләрнең сафлыгын. Шунысы үкенеч, соң гына аңлыйбыз күңелнең аклыгын, күзләрнең сафлыгын. Күзләрнең сафлыгын. Дуслар, Эльмира Калимуллина белән дә без хәзер аралашып үтәрбез. Эльмира Калимуллина, ул инде безнең якты йолдызыбыз. Чын күңелдән иң беренче чиратта котларга, тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Бик зур рәхмәт. Һәм инде э, сезнең сезгә соравымны яңгыратып үтәсем килә. Э, салмак җырларны башкаруы җайлыракмы, уңайлыракмы, яисә инде Заманча җырларны сезгә башкаруы уңайлыракмы? Беләсезме, профессиональ яктан һәрбер җырны җаныңнан, йөрәгеңнән чыгарсаң, һәрбер җыр җиңел дә, авыр да ул. Менә монда инде Эльмира безгә уйланырга мөмкинлек бирә, шулай бит? Яхшы. Эльмира, икенче соравым шәхси үземнән яңгырар. Минем янда үзегезне кыен хис итмисезме? Мин теге дулкынланам әзрәк кенә. Ә, Сәхнәдә дә болай ук дулкынланмаган идем диеп әйтерсез әле тагын. Икенче төрле дулкынландым. Яхшы. Ә, Бала чакта татар җыры сәхнәсенә аяк басармын диеп уйладыгызмы, хыялландыгызмы? Чынлап әйткәндә, уйламадым да, хыялланмадым. Чөнки э, татар җыры фестивале минем өчен ниндидер, теге беләсезме, э, ниндидер галәмдә бик-бик ерактагы йолдыз иде. Һәм үз-үземне бу фестиваль белән дә чагыштырмадым. Әлбәттә инде хыялымда тегендә инде бик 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 потаенный җирләрдә дип әйтим инде булган иде хыялым. Ләкин инде сез шушы ерактагы йолдызны якынайттыгыз, үзегез шушы галәмдә очып йөрисез хәзер, шулай бит? Әйе, Аллага шөкер, мин аңа бик шатмын һәм теге Ел саен бу безнең фестиваль үссен, бөтен дөньяга таралсын. Менә шундый хисләр белән бүген чыгыш ясадым мин. Амин, шулай булсын. Дуслар, бездә кунакта Эльмира Кәлимуллина иде. Эльмира, зур рәхмәт. Рәхмәт. Керфекләрең синең нигә кара, Күзләреңдә кара булмагач, Яшь йөрәккә нигә утлар саладың, Ялкының да үзе янмагач. Яшь йөрәккә нигә утлар саладың, Ялкының да үзе янмагач. Раяз Фасыйхов үзенең иң популяр җырын башкарып, шулай ук безнең янга чыгып җитте. Раяз, иң беренче чиратта тәбриклибез. Һәм инде сорап үтәсем килә. Әлеге Алтын Барс сыннары синдә ничәү булды инде? Монысы тугызынчы, ялгышмасам. Әйе, тугызынчы. Әлеге Алтын Барс сыннары белән балаларың уйныймы? Алар сервантта тузанланып торамы? Гомумән, кайда алар? Аларның минем кабинетта үзенең урыннары бар, һәрберсенең дипломнары белән бергә эленеп торалар. Алар стенада шундый махсус полка. Шунда торалар. Менә менә монысы да килеп урнаша хәзер алар янына. Монысы юбилейный дип әйтик инде. Э, алар һәрберсе дә кадерле. Э, э, мин җиденчесен аның әти белән әнигә бүләк иткән инде, рәхмәт йөзеннән. Ансы авылда тора, Нөнәгәр авылында, серватларында, ә калганнары менә үземдә. Яхшы. Раяз, менә инде синең күп кенә җырларың, бөтенесе диярлек сольный җырлар, шулай бит. Берәр җырчы белән дуэт яздырырга теләгең юкмы? Дуэт җырлары бар безнең, әлбәттә. Ну, карарбыз әле. Кем белә, хәзер генә җавап бирә әйтә алмыйм. Менә шундый теге алтын бар салырлык дуэтлы җыр пока күрмим. Аңлашылды. Рәхмәт, дуслар. Раяз Фасыйховны чын күңелдән тагын бер кат тәбриклибез. Мин дә бер-ике сүз әйтеп китәсем килә. Татар җырының 20 еллыгы белән котлыйсы килә. Бу 20 матур җыр арасында минем әтинең җыры эләгүе бик зур дәрәҗә. Аның өчен дә, минем өчен дә, чөнки ул мин кечкенәдән бирле иренмичә җитәкләп, бөтен курсларга йөртеп, мине үстереп, очыртып җибәрде. Шуңа күрә мин горурланып бүген башкардым бу җырны. Рәхмәт, Раяз, сиңа алдагы тормышыңда һәм иҗатыңда зурдан-зур уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Бер кайчан да мин синеке булмам, Кояш инде төшкә авышкан, Кулларымнан гөлләр сибелсә дә, Узып булмый икән язмыштан, Узып булмый икән язмыштан. Дуслар, Азат Фазлыев үзенең иң популяр җырын башкарып, шулай ук безнең янга килеп җитте. Азат, чын күңелдән котлыйм. Эмоцияләрең инде э, ташып, ургып чыгадыр үзеңнән. Һәм инде менә иң беренче соравым э, булыр түбәндәге әлеге җырны э, син популяр булыр, популярлыкка ирешер диеп алдан ук уйладыңмы, белдеңме, сиздеңме? Беренчедән бик зур рәхмәт. Менә чыгыш ясап чыктык, теге бер мизгел генә булып узды. Җырга килгәндә, мин чынлап та бу җырның эшләве дә, менә авторлар белән дә язылуы да шундый җиңел барды. Һәм инде мин аранжировкалар да эшләнеп беткәч, бу җыр минем җыр дигән әйбер башка килде. Тамашачылар күңеленә керер микән дигән андый шик һәрбер җырда туа инде ул. Ләкин Аллага шөкер, бу җыр үз урынын тапты, тамашачыларын тапты. Һәм мин горурланам, нәкъ шушы җыр, авторлар шушы җырны миңа язып биргәннәр. Яхшы. Сез инде тамашачыга гаиләле дуэт булып күбрәк танылганга күрә, соравым мондыйрак булыр. Алсу татар җырына инде үзең генә сәхнәгә чыкканга ачуланмыймы? Юк инде, ничә ачуланса. Юк, чынлап та бер дә ачуланмый. Ул мине электән үк поддержать итеп килә, ярдәм итә. Әйдә җырлар яздыр. Кайвакыт теге күткә дә төртеп җибәрә, тибеп әйе бит, мин туктап торган җирдә. Аның да минем иҗатта өлеше зур. Минем үземә генә караганда да теге аның өлеше зуррактыр дип әйтәсем килә. Чөнки без ирләрне җыеп, теге тиешенчә булсын булсын дип хатын-кызлар күбрәк безнең өчен тырыша. Шуңа күрә аңа бик зур рәхмәт. Һәм инде бу җиңү безнең уртак гаиләнең җиңүе, тормыш иптәшем Алсу, балаларыбызның җиңүе. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт, Азат, сиңа алдагы иҗатыңда, гаилә иҗатында, тормышыгызда, гаиләгездә исән-саулык һәм инде уңышлар гына теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына, Күңелеңә тулсын дисәң гел наз гына, Йөрәкләрдә калсын дисәң гел яз гына. Ярат кына, ярат кына, ярат кына. Татар җыры 2019 тамашачысына ике җырын бүләк итеп Ришат Төхвәтуллин безнең янга да килеп җитте. Ришат, хәерле кичләр. Чын күңелдән сине иң беренче чиратта тәбрикләргә рөхсәт ит. Һәм инде иң беренче соравым ул инде күпләрне кызыксындыра торган сорау. Ришат, кайчан өйләнәсең? Сез дә шул сорауны бирмәсәгез инде. Ходай кайчан куша, шунда Алла бирсә өйләнәбез инде. Алла бирсә, быелны сеңлекәшне кияүгә бирдем. Бер елны, бер ел эчендә ике туй ясарга ярамый диләр. Менә шуңа күрә инде мин быелны өйләнми калдым. Шуңа күрә икенче елга планлаштырабыз инде. Үзеңнең тормыш иптәшең җырчы булуын теләр идеңме? Без разницы. Димәк, инде моның йогынтысы юк синең өчен, шулай бит? Юк, юк. Ришат, алдагы иҗат тормышыңда синең яңа җырлар, бәлки яңа дуэтлар, бәлки әле без ишетмәгән, без күрмәгән дуэтлар бардыр. Бераз гына безгә сөйләп үт әле кыскача. Ну, планнар турында сөйләргә ярамый инде, теге әйтәләр бит, планнарың сөйлә, мин көлермен дип. Шуңа күрә, әлбәттә, миннән нәрсә булырга мөмкин? Ул җыр, сыйфатлы җыр һәм инде Алла бирса, менә шушы көннәрдә инде әкренләп яңа җырлар да дөнья күрәчәк. Димәк инде Ришат үзе шулай ук кызыксындыру уятты үзенең иҗаты белән. Димәк, безгә бары тик аның иҗаты белән э, аны күзәтеп, аның белән кызыксынасы гына кала. Ришат, алга таба уңышлар, тагын бер кат тәбриклибез. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Сәлам юллыйм сиңа, тулып үскән авылым, Карамалы бәй сагындым сине, авылым. Сәлам юллыйм сиңа, тулып үскән авылым, Карамалы бәй сагындым сине, авылым. Татар эстрадасының легендар җырчысы яңа гына шулай ук легендар Әче әче җырын башкарып безнең янга килеп җитте. Э, Зәйнәб апа, иң беренче чиратта сезне тәбрикләп үтәсем килә. Һәм инде менә шушы э, легендар җырны башкарган вакытта залда әлеге әче әче теләкләренә кушылып үбешеп утыручы парлар күренмәдеме? Әйе, бу легендар җырыбыз өчен рәхмәт э, Рәмзинә Тимирова белән Мөдәррис Газетдиновка. Әче, әче җырын яраталар, әйе, залдагы. Бу бигрәк тә яңа аранжировка белән, мин аны бүген башкарам, яңа баш эшкәртүдә. Бик елмаеп, әлбәттә, кочаклашып утырдылар, кочаклашып утырдылар. Мәхәббәтләрен бер-берсенә күрсәтәселәре килде, тамашачы арасындагы утырган менә яшьләрнең дә, олыларның да. Татар җыры фестивале сезнең тормышыгызда нинди роль уйный? Татар җыры фестивале ул безне менә шушылай бергә берләштереп, оештырып, тагын кабат бер кат үз өстеңдә үзеңә бер төрле бәя, нинди уңышларга ирешкәнеңә бер нәтиҗә ясарга, бер өндәмә биреп тора. Чөнки без бит инде артистлар, менә мин үзем дә гомер буе группам белән гастрольләрдә йөрдем. Шуңа күрә менә монда без төрле төбәкләрдә үзләренең группалары белән йөргән танылган артистлар белән үзебез дә очрашу үзе бер матур бер бәйрәм. Барлык шушында быелгы Татар җыры 20 фестивалендә катнашкан барлык җырчыларны чын күңел белән шушы зур бәйрәм белән, халкыбызга багышланган шушы зур бәйрәм белән, татарның җырына багышланган бәйрәм белән тәбрик итәм. Зәйнәп ханым, сезгә зур рәхмәт! Исән-сау булыгыз. Әче, әче диләр, беләм бик телиләр, Очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысы соң ничәү, Эх, минутлар мәңге түгелләр. Әче, беләм бик телиләр, Очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, барысы соң ничәү, Эх, минутлар мәңге түгелләр. Дуслар, Айдар Галимов, эстрадабызның йолдызы, легендасы. Айдар әфәнде, сез яңа гына үзегезнең ике хит җырыгызны башкарып чыктыгыз. Әлеге җырларны башкарганда күңелегездә нинди хисләр туа? Әлбәттә, дулкынлану хисе дә бар, җаваплылык, җаваплылык хисе дә бар. Шул вакытта ниндидер инде автоматик хисләр дә бар, чөнки ул җырлар меңәрләгән тапкыр инде башкарылган. Ә шулай да барыбер уйлап карасаң, 20 еллыкның иң популяр җырларын сайлап карасаң, барыбер шул җырга, шул җырларга барып тоташа инде. Шуңа күрә дә Син минем җанымның яртысы. Кызлар белән Кызыл розаларны җырлау бик җиңел булмады, чөнки залда йөрергә туры килде. Залның атмосферасына шулай чумып, аның эченнән кире чыгарга бик җиңел булмады. Яхшы, рәхмәт. Чираттагы дуэт кем белән булыр икән? Беләсезме әле үзегез? Беләм. Беләм, тик сер итеп калсын. Чираттагы дуэтның кем белән булачагының сәбәпчесе бүгенге татар җыры хәтта. Сез аны аңларсыз соңрак һәм ә шул вакытта уйланган икән бу дип әйтерсез. Ә кайчан ишетә алырбыз икән әлеге дуэтны алайса? Ансын инде Ходай Тәгалә үзе белә, бик сузмаска тырышырбыз, Алла бирсә. Яхшы, рәхмәт, Айдар Галимов. Зур рәхмәт, сезне чын күңелдән тәбриклибез. Зур 20 яшьлек әлеге татар җырының юбилее белән. Рәхмәт, егетләр. Рәхмәт, рәхмәт. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләрең. Кызыл розалар, кызыл розалар, күңелләреңнең кайнар хисләре. Бик озакка җитсен мәхәббәтең, сулмасыннар бәхет гөлләрең. Сулмасыннар бәхет гөлләре. Бәйрәм белән, туганнар! Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен, күпьеллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Барс Медиа компанияләр төркеме директорлар советы әгъзасы Баһаутдинов Наил Җәүдәт улына. Шулай ук Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Барс Медиа компанияләр төркеме директорлар советы рәисе Гәрәев Камил Мәүлет улына. Һәм, әлбәттә, тагын бер әгъзаны шушы сәхнәгә чакырабыз. Барс Медиа компанияләр төркеме директорлар советы рәисе Гәрәев Марат Мәүлет улына да исем тапшырыла. Ул командировкада бүген монда юк, аңа без кул чабабыз. Һәм шулай ук көчле алкышлар. Һәм шулай ук Татарстан Республикасы Президенты боерыгы нигезендә татар эстрада музыкасын үстерүгә зур өлеш кертү өчен Барс Медиа компанияләр төркеме коллективларына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелде. Дуслар, безнең көчле алкышлар. Бу татар җыры тарихына кереп калырлык мизгелләр. 20 ел эчендә халык күңелен яулап алган иң грандиоз җырлар яңгырады бүген бер сәхнәдә. Әлеге зур чарадан бер генә тамашачы да тыныч күңел белән кайтып китә алмас. Чөнки чыннан да әлеге җыр фестивале соклану уята. Барлык лауреатларга Алтын Барс премияләре тапшырылды. Яңа эпохага йомгак ясалды. Киләсе ел безгә нинди хитлар бүләк итер, анысын күз күрер. Ә 20 ел барышында популярлашкан җырлар һәм әлеге җырларны җырлаган җырчылар татар җыры тарихында мәңгегә уелып калыр. Шушы урында, дуслар, мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.